Саламатсызбы, хөрмәтле тамашачылар. Күренекле галим Әхнәф Харисовтың Башкорт халкының әдәби мирасы дип аталган монографиясында татар әдәбиятчысы Гали Рәхимдән 1915 елда Казанда нәшр ителгән Халык әдәбиятыбызга бер караш йырлар дигән китабынан түбәндәге юллар килтерелә. Халык музыкабызның аньяларынан булган тәфтиләү, ашкалар, хакмар, әллү көйдәр ва башка onun көйдәрнең күбеһе башкорт араһыннан сыккан көйдәр. Әмма хәзер иң моңлы, иң матур көйдәребезнең ватаннары булган иркен башкорт сәхрәләрендә лә иске моңлы көйдәрне һирәгрәк ишетергә туры килә. Башкортлар да гомуми модага ияреп, onun көйдәрне еңел көйдәргә, Казан такмактарына алмаштыралар. Бынан 91 ел элек Гали Рәхим бана шулай халкыбызда озын көй бейеклегеннән такмак кимәленә төшү осрактарын күреп әсенеп язган. Бана хәзер тиктә ел инде Туймазы калаһында үткәрелеп килгән башкорт халык язларын башкаручыларның озын көй бәйгеһе мөстәкыйль республикабызда халык сәнгатенә булган игътибарның сагыу мисалы. Хазина тапшыруының сараттагында Одынкы 2005 бәйгеһе лауреаты Туймазы районының Тукмак Каран авылында яшәүче мәгариф ветераны Тәнзилә Хажиәхмәт кызы Зиннатуллина катнаша. Ярдар язым Урал Эскадронны җырлаганда мин гомер буе үзенең җирен саклап Урал буенда яшәгән азат рухлы, хөр табигатьле, гаяр ир җегетне күз алдына китерәм. Ул яудан исән имин кайталуына ышанмаса да, шушы туган ягына булган мәхәббәте аның шиксез ул аны йөрәге аша менә шушы туган якка, туган җиренә булган сөюен, яратуын шушы моңга салып, йөрәгенең хисен, күңелен шушы җырда ачып салган дип исәплим. Сүзләре нидәлтеге кишерчләргә алып кырып итә бит инде. Буш китегендә мәгънәле ки. Эргәгездә утырган үдәгезнең якындарыгыз менән таныштырып үтәгез инде. Янымда отырган җегет, ир азаматы, минем тормыш иптәшем Зиннатуллин Илгиз Рифкат улы була. Без аның белән 74нче елда өйләнешкән идек инде, 3 бала үстердек, 3 кызыбыз бар, икесе тормышта, берсе әле тормышта түгел. Бу ягымда отырган шибәр җегет минем улы күйәвем була. Ишмөхәммәтов Рамазан Роберт оглы. Менә ул үзенең гаиләсе белән, хатыны безнең зур кызыбыз Сөмбел һәм балалары Рушания аныгыбыз һәм күптән түгел генә дөньяга килгән. Минем белән бер көнне туган аныгым Ислам белән. Безнең гаилә дусыбыз, сәхнәдәш дустым Зиләлә Төхвәтуллина. Һезгә гомер бүләк иткән иң кадерле кешеләрегез, ата-инәегез турында, үзегезнең тамырларыгыз турында, туган авылыгыз турында нимәләр беләсез, бәлки шуларны әйтеп үтерһегез? Мин Октябрьский каласына караган Төрекмән авылында туып үстем.
Әтием, әнием гади генә эшчеләр иде. Әтием гомер буе нефтче булып эшләде. Бик ватан сугышы ветераны. Исемнәре әтием Мөхәммәтҗанов Хаҗи Әхмәт Шакирҗан углы. Әнием тегү фабрикасында эшләде. Ул үзе чыгышы белән Дүртөйле районыннан Нургалиева Әһлия Габделихсан кызы. Кыз чактагы фамилиясы Нургалиева. Әтиемнеке буенча соңгыларда Мөхәммәтҗанова булды инде. Без гаиләдә 4 бала үстек. 2 энем, 1 сеңлем бар. Безнең әтки инәкиләр үзләре бик җырга моңга сәләтле, ифрат моңлы матур җырлыйлар иде. Аларның җырлаганнарын әле булса дуслары, авылдашлар искә алалар сагынып. Кызганычка каршылар мәрхүмнәр инде. Миңа җырларга тәргеш бергән әйтеп киткәнемчә шул патефон, радио булгандыр инде. Шуна әтием, әниемнең җырлаулары. Аннан бәләкәй генә чагымнан беләм мин безнең күршедә Шәкүр исемле бер бабай торадыр иде. Аның карчыгы үзенең беренче карчыгы үлгәч, икенче апага өйләнеп ул алар мине шул кадәр яратып үзләренә чакырып алып, урындыкка бастырып җырлата торганнар. Иң беренче җырлаган җырым Рамай. Шуны җырлаталар иде дә, икесе дә күзләреннән яшь килеп конфет биреп чыгара торганнар иде. Мин инде шул конфетны алыр өчен көндә аларга кирип, тагы да җырлайммы дип йөри торган идем. Төнге каршы берәү моңалы итеп Рамай айырылышы көйенелә җырлады. Айырылышы көйенелә җырлады. Һез Башкорт дәүләт университетының филология факультетын тамамлаганыгыз шулай бит? Ягъни һез укытучы һөнәрен хайлайм дип бардыгыз манда. Мин анда журналист булу теләге белән барган идем. Безгә әйткәннәр иде 2 елдан соң журналистика факультеты ачыла дип. Шуннан инде ул ачылмады. Хәтсез еллар үткәч, без беткәч, укуны ачылды. Ләкин мин укытучы булганыма да һич үкенмим. Бик яратып эшләдем эшемне. Балаларны яратам. Аларга менә шушы тел әдәбият укыту белән бергә халык җырларына, фольклорга мәхәббәт тәрбияләргә тырыштым. Озын көй нимә һезнең өчен? Озын көй ул минем өчен җан таләбем дип әйтәмме. Мин кечкенәдән шул озын көйләрне бик яратып, тыңлап һәм үзем дә булдырган кадәр шул үзем сокланып тыңлаган артистларга ошатырга тырышып, җырларга өйрәнеп үстем. Мин бигрәк тә без бәләкәй чакта бит инде телевидение юк иде. Анда пластинкалар тыңлап, патефон бар иде, радио эшләп тора иде. Бигрәк тә колагыма сеңеп калган Мәгафур агай Хисмәтуллинның җырлары, Сөләйман агай Абдуллинның һәм Рәшидә Әхмәдиеваның, Мәгъфирә Галиева апайның бик матур итеп җырлаганнары колагымда һәр вакыт. Иң беренче җитди итеп күңелемә кабул ителгән җырлардан мин Сәлимәкәйне исәплим инде. Сәлимәкәй җырын ул вакытта Фәридә апа Кудашевадан ишеттем микән. Шул кадәр яратып тыңладым мин аны. Бер тыңлаудан үтеп калганмындыр.
бар иде инде факультет. Менә шунда җитәкче булып Башкортстанда киң билгеле булган үзе бик грамотный педагог, опера балет театрында солистка булып эшләгән Фөлрә Галимҗан кызы Нугманова безнең факультетта җитәкчелек итте. Ул безгә ифрат кешелекле, игътибарлы, мәрхәмәтле булды. Мин сезгә бүген аның шушы үземнең иң якын, иң хөрмәт иткән зур укытучымнан булган Фөлрә апаның өйрәткән җырын Җамалны җырлап төшерәсем килә. Елны мин юллама алып Кәкербаш орта мәктәбенә килеп төштем. Һәм шушы килеп төшкән беренче килеп кергән көнем мәктәпкә, ул мәктәптә педсовет барадыр, мин ишек шакып килеп кердем. Һәм шундук яшь чакта күз үткер була бит, бөтен теге өлкән яшьтәге укытучылар арасында бер яшь егет утырганын күреп алдым. Ул булып чыкты шушы иптәшем Ильис. Күрәсең, ул да мине шамалап алгандыр инде. Яшь кенә кыз килде дип. Аның җырын ошатты мин, җырлавын, матур җырлавын башта. Син эзләйм дигән җырны ишетеп калдым да, аның башкаруында Уфадан мине эзләй торгандыр бу. Шуннан соң йөргән уйладым мин дә ишетеп барады, уже 26-га җиткәнем. Шуңа инде. Мин әйтә, яфаланып эзләп йөрмәсен инде дип әйттем ди. Кәкербаш мәктәбендә 20 еллап эшләдем дә, шуннан иптәшемнең эше буенча ул аблай, монда күрше авыл безнең бар аблай дигән, шул авылда колхоз, яңа колхоз төзелеп, аны шунда эшкә билгеләделәр һәм күрше авылда, аблайның күрше авылында йорт салырга тәкъдим иттеләр. Шуннан инде без аблай мәктәбенә күчәргә туры килде миңа эшкә. Анда эшләп 14 ел мин хаклы ялга чыктым. Безгә килгәндә халык мәгарифе отличнигы исемен алган иде инде уже. Тоже Кәкербашта укытканда байтак 7 ел ялгышмасам башкорт теле укытты, рус теле, татар теле укыткан. Тәҗрибәле укытучы. Монда әле менә бу без сөйләгән урын музей була. Шушы музейне Тәнзилә апа килгәчтен аның үзенең иптәше Илгиз Рифкатович та аларның тырышлыгы белән шушы музейны менә башкарып чыктылар. Аблайда заманында Тәнзилә Хаҗаяхмәт кызы башкорт теле һәм әдәбиятын укыткан Кәкербашта ла дәүләт теле буларак быелдан укыту программаһына башкорт теле дәресе индерелгән. Тәгълә бер тапкыр кыскара бара. Майлы банан ашыгы. Дөрес итеп. Ярат. Ошога инде барырга туры киләсәк. Хәзер таптык күнегү телдән. Беренчесен мин укыйм, минем артым сезгә башта тыңларга, кабатларга. Кызлар нинди һөнәрдә хәйләнме? Менә өлкән кызым Туймазы налог инспекциясендә эшли, налога инспектор булып. Әле декрет ялында утыра, кичкенә баласы белән. Уртанчы кызыбыз Гөлфия Уфада табиб һөнәрен сайлады, медицина университетын бетереп.
Кеше кызыбыз Туймазының юридик колледжын бетереп, әлегесе көндә Әлфия Зиннатуллина ансы Туймазыда бюро техинвентаризацияда юрист булып эшли. Һеҙҙең һөнәрҙе һайлымағандар. Әллә нишләп теге Уҡытыусы эше ауыр икәнен аңлағандарҙыр инде. әниләрен эшләгән вакытта бик күрелмәгәннәрдер алар. Шуңа күрә бәлки сайламаганнарҙыр. Гел без бит инде мәктәптә һәм җәмәғәт эшендә булдык гомер буе. Өйгә ҡайтып кереү бик сирәк иде. Кич белән генә бик соң ҡайтыла иде. Илгиз ағайҙа бит инде колхоз идараһы рәйесе булып эшләйһегеҙ бит. Шишмә колхозы төзөдө инде ул ваҡытта инде. Шул колхозда мин инде 6 йылға яҡын колхоз рәйесе булып эшләдем. Бына был ауылға, күрше ауылдарға ла газ үткәреүҙә, юлдар һалыуҙа көс түгергә тура килгән бит һеҙгә. Тура килде. Ҡоҙағыйлар, ҡоҙашалар сығып ултырған рәхмәт. Нихәлләрҙә генә минең бәлки ислам улымда сыҡҡан бит. Күрше хаҡы, тәңре хаҡы тигән һүҙ бар. Зиннатуллиндарҙың ут күршеләре Ишмөхәмәтовтар өҫтәүенә ҡоҙалары ла. Телгә, сүзгә бик бай, матур сөйләшә, шат күңелле ул һәр ваҡытта. Килеп керсәң, табын тулы һәр ваҡытта ризыҡ. Бик матур йырлай. Былтыр мына октябрь айында, шушы ваҡытта 2 көн йырлады, 3 тур узды. Барыбер ҙа ҡаушап ҡалманы, еңеп беренселекне урынына алды. Молодец минең ҡоҙаша. Ауылдың исеме инде Ҡаран шишмәсенән сыҡҡан дип халыҡ әйтә инде. Ҡаран шишмәсе, шунан һәр бер өйгә шушы шишмәдән су ағып тора. Бер ни насос кәрәкмәй, самотеком ағып тора инде су. Яшьләр ҡайта үзләренең әбиләренең, бабаларының нигезенә йортлар салалар. Безнең колхоз да бик җитешле колхоз. Алға таба бара. Менә яңа яшь кеше килде, 6 ел элек инде. Ләбидән Рүзил Шамсулович дигән колхоз эшли. Колхоз районда алдыгылар белән бара инде. Колхоз әйбәт булгач инде зарплата да халык ала вакытында. Малны халык бик күп асрай. Менә дүртәр сыйыр асраган кешеләр бик күп. Үзләренең саткан продукцияларын безнең Туймаз менә якын гына. Безнең бит инде автобус 6 тапкыр бара, газель машинасы йөри тагын 6 тапкыр. Шуңа күрә үзләренең тапкан продукцияларын алар илтеп үзләре реализовать итәләр без посредника. Теплицаны бик күп тоталар. Ни халык Сәмле халык яшәйтен. Шәмле. Монда Тукмак районында шәмле халык берсе калай төбә япса, кызыл төбәне бөтенсе кызыл төбә ярга может. Бик оныгына яшьтәге апалар да булса да үзләренең ихаталарын карарга, буярга тырышып яталар. Борынгы табиғаттың ортаһында буа яһап шунда яшәп атаган түгелме? Ул буаның барга килү бик уйламаганда гына килеп чыкты инде. Естественно, бер шыкыр юл. Шул шыкыр ничек кына инде шис тартып. Шунда безнең бит инде суына әйттем бит инде үзага шишмә су агып ята. Шуңа күрә аны туктатып булмай, туктатсаң туа бит инде ул. Кайда да суны куярга кирәк барыбер. Шуны уйладым да инде, шуңа күрә бер бәләкәй куя сап куйдык. Әле вакытта инде шулай җәйкеле су күргә оңайлы. Балык да бар бәләкәй генә шунда. Водитель эшләйдер, автобуста бит инде эшләдер эшләй. Кара гына. Нихәлләрдә генә татасыз күрделәр. Менә безнең авылның тарихы, бөтен шәҗәрәләр дигән Сәвис Исламов. Сәмсез. Ассаламу алейкум. Фәүз агай. Тукмак Каран авылының иң олуг эшләренең бере буларак һез мөгаен авыл тарихы менән кызыксынып яшәйһегездер. Чөнки кеше олыгая бара, үзенең тамырларын юллай башлай, шәҗәрәһен, тарихын белгеһе килә. Әтәйләр, иниләр, әбиләр сөйләү буенча безнең авылның тарихы борынгыга барып төшә инде. Сагын дигән ана елга буеннан килгәннәр. Шуннан Искерт дигән урын бар иде Каран каршында. Шуннан мен сораган инидән, мәтәм ул кайдан килгән? Салат Юлаевның калган атлы гаскәрен алып килгәннәр безнең авылга патша гаскәрләреннән качырып. Шунда 2 йорт салып яшәгәннәр, атларын сораганнар. Минем бер як бабайларымна шуларның тормагы Галләм карт. Бу Галләм карт була минем әбинең атасы була инде. Әби минем 100 яшькә итеп үлде, 70 елны Галләм карт кызы иде.
Икенче ягы инде Зайт ягыннан киләләр, Зайт дигән шаран арына керә. Тормак менем. Без үскәндә Захаров юк иде, без белән сөйләнәр без. Без, сез дип бозай шул терминнар белән. Әкренеп татарлаштык моны кажется. Әнвәр Әсфәндияровтың Башкортстан авыллары тарихы дигән китабында һезнең авылның элекке исеме Гавыл дип язылган. Дөрес әйтелгән, шулай булганда Ничә ел торагыз бергә? 48 ел торабыз. 48 ел. Уже 2 елдан алтын той була. Елдан Алтын тойны төшерергә килергә кирәк. Алтын тойыгынга киләбез сакырганнар. Курай уйнарбыз. Әзәлә файда яллатырга. Курай дигәндә без моны заманда Меликшанда курай уйнадыр моны. Кем? Мин Меликшанда курай уйнадырым. Шулаймы? Әйе. Бер оныткам сеп бүтән шымашты. Безнең курай бар иде. Үзеңә сап буны. Кемдән өйрәндегез? Таҗи карт дигән бер шахтер карт шул ниткән иде. 8-9 яшь емәнгән бу вакытта. Юкка түгелләр инде. Туймаз районында, Туймазла хәзер 10 еллап инде одан көй бәйге үткәрелә. Һәм шул бәйге үткән һайын Туймаздан мотлак еңүчеләр бар. Одан көйне Туймазлар онытмаган. Онытмаслый. Мен аңа мәйтәм бик әйбәт эшләр идем әйтәм. Атыкул Туймаздан гел онытканнар бит. Онытып баралар инде. Менә һуңгы бәйгенең беренче урын алган лауреаты безнең алдыбызда утыра. Минем кырыйда утырамна. Ансанайны без шундый шатландык. Томанның сүзләрен Фәүз абыйдан баштагырак басманы керә. Һәм Курайсы буларак йырдар таратып, одан көйләр таратып ята икәнегез монда. Әйе, алар белән киңәшәм мин. Минем ярдәм булган. Ул миңа гел экзамен ясый ул. Менә син беләсеңме менә дип. Зинятуллина Тәнзилә башкаруында Башкорт халык йыры Томан. Тәнзилә Зиннатуллина, Туймаз районы. Шундай бер тарихи лакап бар. Сократ үзенең укучылары менән урам буйлап китеп барганда, каршыларына яшь күзләре уйнап торган хатын сорай. Сократ ди ул: "Бына һин укучыларыңа нимәләр өйрәткән булаһың? Ә мин бер ымлаһам, улар минең эргәмә йөгереп килеп итәсәк." Сократ: "Дөрес әйтәһең ди уга. Сөнки һин уларны атка төшерәһең, ә мин өткә күтәрәм. Атка төшерү еңелрәк."
Одан көй маһире бейеклегенә күтәрелүгә караганда арзан такмак кимәленә төшү әлбиттә еңелрәк. Асыл мәгънәһендә халык ырсыһы Тәнзилә Зиннатуллинаның одан көйҙәребеҙҙе иҫ-киткес аһәңле итеп башҡарыуын яҡташтарының әҫәрләнеп тыңлауы, яҡын ҡабул итеүе, туймазының одан көй үҙәгенә әйләнеүе осраҡлы түгел икәнен аңларға булышлыҡ итә тиһәк тә хата булмаҫ. Шул хәтле мотор итеп җырлары Тәнзилә. Бөтен күңелемне салып тыңлап утырдым мин. Бөтен уйларым белән җырлаган сүзләрне ияреп бирдем мин. Шул хәтле күңелем булды. Аны бөтен кеше дә ярата. Күркәм мотор гаиләдә үскән күрше егете Илгизнең авылыбызга укытучы булып эшкә килгән Тәнзиләне сайлап гаилә корып җибәрүенә без чын күңелдән шатландык. Пар килгәннәр икән булар дидек. Безгә жүнле килен килде дип сөендек. Кызларыгыз арасында һеҙҙең моңдо дауам иттерҙәй бармы? Кинйә кызым инде. Иң кешесе бик матур җырлый, но әни мин синең кебек җырлый алмам шул инде, мин әйтәм, озынкидә катнаш кызым димен. Бик моңлы тавышлы, әле өлгөрөп җитмәгәндер. Алай җырга бик нилеге бар. Җырны ярата.
Яшьләр бигрәк тә шул озын көйләрне өйрәнсеннәр иде. Бигрәк тә яшьләр өчен мин менә шушыны теләйм инде. Өсән елгаһы ыркка кушылган урында, шундай табигатьтә, хозур урынында, урманыгызда коштар хайрайшлай бит. Шулай. Һәм шул коштарның арасында Хандугас тавышлы бар. Аны Тәнзилә ханымның тавышы була инде. Менә ошо моң, ошо ожмах баксагындагы Тәнзилә ханымның Хандугастай моңлы тавышы мөмкин кадәре озакрак еллар яңгыраһа ине. Балаларыгызның балалары менән йыелышып, йырлашып, озын көйләрне һуҙып, яшәргә һеҙгә. Амин.